Матур гына сәлам сезгә. Көн арты көн үтеп, инде яшьлек тавышы хит парадының чираттагы чыгарылышын башлап җибәрәбез. Бүген җырчыларыбызның яраткан китаплары турында сүз куертырбыз. Студияда мин Байбулат һәм инде хит парадыбызны башлыйбыз. Бу атнада кайсы җырчыбыз хит парадтан төшеп кала икән? Берничә мизгелдән белербез, тик аңа без алдан ук уңышлар телибез. Тантаналы рәвештә каршы алыгыз. Бүген бездә премьера. Барлык игътибарларны экраннарга юнәлтик. Сиңа булган сөйүк хисләремне кырыс җилләр алып киттеләр. Күңелдәге өмет ошаклары салкын көзедә сүнеп беттеләр. Күңелдәге salkın közüde sönüp bittiler. Sağınıyorum indi ışıktan aşıdı. Bilmem nişikine düzelge. Sınavların üterge sabırlığım jite olur miken yazmış sınavların üterge Bədli, nazlı yazlarımız orta qolda indi yıraqda. Oqı sınavların uzalmışa birişmə bizim ikən sağışlıqa. Sınavların uzalmışa birişmə bizim ikən savaşqa. Birişmə bizim ikən savaşqa. Birişmə bizim ikən savaşqa. Җырлы гаилә, иҗади гаилә Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар дәвам итәләр яшьлек тавышы хит парадын. Сүз уңайыннан җырлы гаиләнең яраткан китаплары игътибар Коръән китабы икән.
тәрҗемәсендә укыйбыз, сүрәләрен дә ятлыйбыз дип уртаклашты гаилә башлыгы Рамил. Шулай ук татар классик әсәрләрен бик нык яратып укыйбыз дип тулыландырды җавапны Рамилә үзе. Менә бит, Хәйретдиновлар, сезгә афәрин дип әйтеп, сезнең җырыгызга күчәбез. Сәгатьләр, еллар күп миңа, туялмам сине күреп. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Saklarımın isimde haman süzülerinde basıman. Узакламам юлларыңа, каршыңа үзем чыгам. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Син миңа, Миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа, син миңа, мин сиңа. Син миңа, миңа, мин сиңа, мин сиңа, син миңа. син миңа, мин сиңа. Еллар киртә була алмас, саклармын күңелемдә. Ышанырсың хисләремнең вакытлы түгеленә. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Туялмам карап гел сиңа, туялмам карашыңнан. Син миңа язылган бугай Ходаем тарафыннан. Алдагы резидентыбыз Илмир Габитов. Илмирның яраткан китабы ул «Тысяча сияющих солнц» дип атала. Менә үземә дә хәтта кызык булып китте. Илмир әлегә җырлый торсын, матур җырын сезгә тәкъдим итә торсын. Ә мин әлеге китапның битләрен карап булса да чыгыйм әле. Ала юлга чыктым, синсез мин бер үзем. Бирешмәскә җилгә кирәк түзем. Барыр юлым ерак, барыр юлым озак. Әйтмим әле берни, күңел язак. Адашмам, адашмам, бер кайчан адашмам. Күзләрем йомсам да юлны саташмам. Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар. Каршылык булсын дип әллә тузганнар. Бәхетем көткәндә,
Мақсатқа жеткенде сағышны қалдырам шул үткенде Мин хисле, мин көчле, шақыра киләшәк Матур киләшәкне мин күрәшәк Адашмам, адашмам, бер кайчан адашмам Күзләрем йомсам да юлны саташмам Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар Каршылык булсын дип әллә тузганнар Adашmam, bir kayşan adашmam Күзләрем йомсам да юлны саташмам Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар Каршылык булсын дип әллә тузганнар Adашмам, bir kayşan adашмам Күзләрем йомсам да юлны саташмам Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар Каршылык булсын дип әллә тузганнар Adашмам, bir kayşan adашмам Күзләрем йомсам да юлны саташмам Яңгырлар, бураннар, җәйләрен тузаннар Каршылык булсын дип әллә тузганнар Шираттагы катнашучыбыз рус классик әсәрләренә бик тә мөкиббән китә икән. Ул Илфир Балагутдинов. Чөнки Илфирның яраткан китабы ул Пушкинның Евгений Онегин икән. Менә бит, Илфир, синең тормышың позитив шигырьләрдәге кебек матур һәм күңелле булсын диеп, алга таба синең клипны бергәләп карап китик әле. Yıraqlarga kitip yaşit turgaş Elle turmuş basamı kişini Nindi hallerdegine bulsan da Unutma tuğup üsken jirengini Taşılanmağız Etkeyen keyni yalğız qaldırmağız Yürek yılasın bir epke şehitken Yakınlarını bir payşan yoğaltmağız Yürek yılasın bir epke şehitken Yakınlarını bir payşan yoğaltmağız Bağlar küte yoldan kuzin alımı Bolam koydur deyip dilmerip Taşı beğirli bulmağı şübürük Qaytıp gite gözünde bir görüp Tuğan yurtnuz zinhar taşılanmağız Etkeyen keyni yalğız qaldırmağız Yürek yılasın bir epke şehitken Yakınlarını bir payşan yoğaltmağız Tilmirtmәгез zinhar etkilerini Tilmirtmәгез siz zinhar etkilerini Hürmet görmüşe ötkürmesinler alar Bir berilgen şuşu gaziz gömürlerini Tuğan yurtnu zinhar taşılanmağız Etkeyen keyni yalğız qaldırmağız Yürek yılasın bir epke şehitken
etken Yakınlarını bir Kayşan yuğaltmağız Onun көңілі бик тә киң, яратқан шағиры Есенин деген қысқа гына шигырь юллары белән чираттагы катнашучыны сезгә тәкъдим итәм. Ул Иршат Галин. Әйе, дуслар, Иршатның яраткан шагыйре ул Есенин, һәм инде аның шигырьләренә ул үлеп гашык икән. Афәрин, Иршат. Аның шигырьләрен күбрәк яттан сөйлә, чөнки тамашачы синең тавышыңа үлеп гашык булды. Без исә синең җырлаганыңны һәм клибыңны карарга яратабыз. Һәм хәзер үк әлеге гамәлебезгә күчәбез. Muhabbetin şen bulsa kırış. كون يشرن
Alga taба devam etip sizne Aygül Zakirjanovaga tapşırabız. Aygül'nün yaratkan kitapları küp eken, lakin en yaratkanı ol Yuliya Shilova kitapları. Onun hatta kolleksiyası da jıyıla başlagan eken. Aygül'ge oңышлар tileybiz, hem indi әлеге onun jırın birgelep tınlap ketik әле. Жеңіл yol, жайылы yol, үйге елетуші yol ол. Жылысы, назылысы, әлні сыйпағаны қол ол. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Қадірлілер дүнияда туған жер негіз бала. Матур сөз әйті Алла, бәхетлі болған ана. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Ғазиз кіші янында жеңілік таба көңіл. Яратқаны ярың болғанда яшәп туярлық түгел. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Яқын кішілер бар ол, әтияне туғаннар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Біз яшәген урамынар. Dostlar, alga taба devam etебез. Әширатта Башқұртстан қонағы мұңлы тауышлы, яғымлы Альбина Келдиярова. Альбинаның яратқан китабы ол Робин Шарманың «Лидер без титулы» деп аталған китабы екен. Хатта миңа да қызық болып кетті. Альбина әліге жырлай тұрсын, әмен әліге китапны қарап озайым әлі.
yakını kişilerin Gerilip borsalar bütün işlerin Şınığa hoşsa barılık hayalların Aşık bulurlar yerir yolların Hatını kızının beketi hürmette Yaratıdan aslar mehebette Alı şatlık sigeni yarın bulup O şarkı kuşta itse seni tolpanıp Eni deyip dursa balaların Halin bilse dostlar tuğanların Gidip dursalar etiyeniyin Oy kıyaştay balkır senin köngelin Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan aslar mehebette Alı şatlık sigeni yarın bulup O şarkı kuşta itse seni talpınıp Durmuş matır deyip bile yaşasın Ağırlıkka başını eğmesen Rahmetli bulsan seni yazmışına Көңілі көгенде yanar kıyaşında Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan azlar mehebette Alı şatlık sigeni yarın bulup O şarkı kuşta itse seni talpınıp Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan azlar mehebette Alı şatlık sigeni yarın bulup O şarkı kuşta itse seni talpınıp Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan aslar mehebette Alı şatlık sigeni yarın bulup O şarkı kuşta itse seni talpınıp Hatını kızның beketi hürmette Yaratıdan aslar mehebette Alı şatlık sigeni yarın bulup O şarkı kuşta itse seni talpınıp Достар, сіз TMTV телеканалында эфирда Яшлек тауышы хит парады. Чираттағы қатнашушыбыз Регина Нур. Регинаның яратқан китабы «Унесенные ветром». Бикті яраты бұқым. Хәтта қат-қат ұқып шыққанымда бар деп ортақлашты бізге Регина өзі. Әлігі китапны барыбызда біләбіз, барыбызда яратабыз. Шулай уқ Регинаға зұрдан-зұр оңышылар тіләп, тезірек оның клибін қарауға көшегелі. Ежемеш
Yer jirşi, talantlı jirşi, populyar jirşi Marcel Zakirov alga taba devam ite bizning hit paradımızda. Marcel'ning yaratgan kitaplары bik ko'p, lekin eng oxirgi o'qiganlardan ul Güzel Yakinaning Züleyxa ko'zlarin osha kitabi bo'lib chiqqan. Hem söz oңайынан Marcel әлеге kitapны оқып бик тә хисләнгән һәм канатланган дисәк тә ялгыш булмас. Афарин Marcel, хәзергә сүзне үзеңә тапшырабыз. Яшерин хисләр, яшерин сөю, миңа бүләк итте сары күзләр. Туктады вакыт, мин тынып калдым. Мине әсир итте сихри күзләр. Елмаеп син карасаң, аягым сабый сыман. Сөюне хисләремне сизмисең минем һаман. Мәхәббәтемне саклыйм, яшь йөрәгемдә сер синең моңлы көйләрең. Мәңге таңларга төннәрен йөрәк син дип тибәде. Уйларымда düşlerime kiledi. Tünlerin eline yürek sindip dibedi. Uylarımda günlerin eline düşlerime kiledi. Sağınıp küte canım görüşü. Bulsa da alar bara 5 minut. Sen benim yanda bulgan şağında ezilip yana yüreğimde yılmayıp sen parasan ayağım sabay saman. Söyyüne hislerimden sizmisen benim haman. Məxəbbətimni saklayım yaş yüreğimde ser senin moңlı kuylerin. Dostlar, ittəşlər, absolut hitqa da көп qalmadı. Həzir birgələşib, barlıq rezidentlarımızı tağın bir qat barlab alıyıq. Məxəbbətli, nazlı yazlarımız orta qaldı indi yıraqda. Oqısın ağların uzalmışa. Birişmə bizim ikəni sağışlıqa. Duyalmamı qara bölgesine, duyalmamı qarашыңнан. Sen mina yazılgan bu gay Hıdayın tarafından. Duyalmamı qara bölgesine, duyalmamı qarашыңнан. Sen mina yazılgan bu gay Hıdayın tarafından. Daşmam adaşmam, bir kaşan adaşmam. Gözlerim yumsam da yol ne sataşmam. Yangırlar, buranlar, şeylerin tuzanlar. Karşılık bulsun deyip
millet tuzganlar. Туған йортны зинһар ташламагыз. Әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән. Якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Мәхәббәт мәңгелек бер сүзсез, саф хисулы бөек хисулемсез. Мәхәббәт Худайның бүләге, икәүнең яшерен теләге. Якын кешеләр бар ул, әтияни туганнар. Иң матур җанга якыны без яшәгән урамына. Хатыны кызның бәхете хөрмәттә, яратудан ызлар мәхәббәттә. Аны шатлык сөйгән ярым булып, очар кошта итсә, сине талпынып. Әгәр җаныма тәмбән булмаса, сынаулар тормышны сындыра. Әгәр җаныма тәмбән булмаса, сынаулар тормышны сындыра. Tünlerin eline yürek sen dip dibedir. Uylarımda tünlerin eline düşlerime kiledir. Оксана Мөхәммәдиева гомумән алганда бик нык укырга ярата икән. Бигрәк тә шәхси үсеш турында китаплар. Һәм шулай ук иң яратканнарының берсе ул да булса романнар. Менә бит Оксана әлегә җырлый торсын, ә без аның җырлаганын рәхәтләнеп күзәтик.
яшик һәр даим. Шулай итеп, кемнең нинди китап яратканын белдек, һәм инде үзебезгә дә нинди китаплар укырга кирәк икәнен язып куйдык. Җырчыларыбызга бик зур рәхмәт әйтеп, аларга зурдан-зур уңышлар теләп, бүгенге тапшыруыбызга нокта куябыз. Сезнең белән мин Байбулат булдым. Барыгызга да пока.